Hayırlı gün. Саламатсыз ба? Zaman hayırlı olsun. İsenler misiniz? Әлі Türkiye'de gül konferensiyalar şunda Rumuniyada buldu, Taqay'da, Moldova, Gagauziyada, hatta Kipr'da, şunda Afganistan'dan bir Uzbek tanış mene aytkan bir vaqtda şunday mene ol tatlı söz buldu indi. Tatar qaydagına yok deb aytам mene. Шул дөрес, мен аны газетте дә хатта язган идем, кайдагына юк, әмма алар үзләрен күрсәтмиләр кызганычка каршы. Мен аны инде менә Молдовада югалар дисәм, хатта Гагаузиядә кичке утырыш булды. Өстәл алдыннан. Шуннан бер егет хатта урамдамы татар малай булып чыкты, шуна каяндыр килгән. Һәм Молдовага, Кишиневка барып заманда да бар, соңдан инде Камратқа мен барсам, анда Камратта татар апасы қазан астында жетим детдом балалар йортында өскен, тәрбиеленген, Молдоваға келіп күйеуге шыққан. Енді аны менә хөрмәт итеп, хатта нәрсә булды бу? Күренми бер нәрсә дә. Шуны хөрмәт итеп, хатта оныклары ничек кызы имеш татар исем кушкан улына, шул оныгы мин татар дип, шулай татар булып йөри, әбисе кебек менә. Шулай хатта менә шулай җәмәгать безнең татарлар шундый үзләрен тоталар, шундый хөрмәткә лаеклы. Шуларга карап, оныклары хатта татар буласы килә. Бу миндә менә югала да, күренә дә, югала, караңгы төшә, әйтәм әллә язу туктадымы дип, шуны борчылып ятам, гафу итегез. Инде тагы анда тагы ничә кешеләрне очратты, мин хатта әңгәмәләштем. Әйе, алар инде илләр шунда бар инде безнең Авропада, шуларның төрле төбәгендә, хатта менә төрле шәһәрләрдә, төрле авылларда да килеп чыга. Инде менә йомгаклап әйтәсем килә. Аны безнең мәсәлән халкыбызда шул гына юк, кызганычка каршы безнең халкыбыз үзеннән теге милләтнән уяла, аз булса уяла. Менә мин әле монда безнең Одессада абыйларым харинде кызганычка каршы бере генә калды. Аларның балалары инде үзен татар дими, туйда да инде татарская принцесса дип атасалар да, аны карамастан инде алар үзләрен бик күрсәтмиләр, чөнки телне белмиләр, мәчеткә йөргәләгәннәр. Әмма Одессада, анда ди Кырым татарлары ди, һәм ди инде гарәпкә чыккан Украин кызлары ди, хатта ди, шуңа күрә без анда ди бик шул бәйрәмдә, Гаит көнне барганнар инде шул мәчеткә алар. Шунда булып кайтканнар. Әйе, кызганычка каршы безнең халкыбыз ул бренд булып дөньяда менә бик нитми таралмый бит. Ул менә мәсәлән инде алыгыз яһудларны, алар инде үзләрен бөтен дөньяда күрсәтәләр. Бүтән халыкларда әле кинолар карыйсыз, мәсәлән киноны күргәнсездер, комедия Польшадан килеп ясаганнар Одессада, хатта Дежавю дигән. Шунда бер Америкадан килгән панполыкны палакан дип әрмәннәр яулап алалар. Шын син әрмән ди, шулай дип нигә итеп киттем яна җәмәгать. Чөнки ул менә мин безнең күрше авылда абыем шул урта мәктәпне тамамлаган, шунда бер казак әбийләрендә торган, шунда малай белән дус булып, алар шуннан Одессада бергә торып, шунда хатта ул миңа сөйләгән, казак абыйсы инде вафат инде кызганычка каршы. Дядя Саша дип атарга кушкан инде шулай үзен, Туманчин, шулай әйтәдер миңа.
хатта ди шул мине ди әрмәннәр килеп, син ди әрмән туманчан, әрмән түгелме дип мине хатта кызыксыналар. Күрдегезме менә? Безнең кызганычка каршы татар кешесе менә белеп тора татар икән, шунда да тырыша читтә торырга, ничектер инде уңайсызлана. Менә бездә укыды, мәсәлән, университетта, журналист факультетында татар кызы. Мин аны инде татарча белмәгәч бик сөйләшмәдем. Икенчесе дә булды, әтисе украин кешесеме, Шапаренко дигән, үзе әнисе татар, шуңа күрә Фәридә дип теге кушкан, шундый исем кушкан шунарга. Шул исем йөрткән ул да инде татарча минемчә белмәде. Шуңа күрә безнең халкыбыз кызганычка каршы әйтәләр, дисперсный ди. Икенчедән ул минемчә дисперсность ул кешенең күңеленнән башлана. Дисперсность тарала, таркатыла ничектер шундый таралып китә дөньяда, әмма иң куркынычы ул менә күңелендә таралып китсә, менә бер-берсен танымыйлар, кызыксынмыйлар. Алар бит менә бүтән халыкларны тот, мәсәлән, казак халкы безнең анардан үрнәк алырга була. Руң не ди, кайсы яктан син шулай дип тотыналар, мәсәлән, кем нәрсәдер бәйләнешләр бармы шул кешесе белән, шул бәлки тугандыр, ерак булса туган дип шулай әйтәләр. Безнең халкыбыз кызганычка каршы ул менә алар минемчә бәлки шул СССРда бигрәк тә менә илнең уртасында, үзәгендә урнашкан, шуңа күрә аларны башта императрицалар теге патша биләр тырышкан инде, Анна Иоанновна, соңдан Елизавета, соңдан шул һәммәсен тырышкан Казан губерниядан төрле төбәкләргә сөрергә, шулай азрак калсын дип, хатта анда да менә тарихны тыңлап торам телевизордан, анда татар слобода дип әйтәләр Казанда, анда да аларга имеш кем әнә аларга калганнарына иң әшәке җирне биргәннәр. Кайда су яз көнне тора шундый җир, анда да әле Явыз Иванны яклаган кешеләргә, анара каршы чыкканны юк иткәннәр, аларны сөргәннәр инде. Менә аның яклыга татарларга, хатта шуларга да юнне җир дә бирмәгәннәр, үз Казанында, күрдегезме? Менә шулай ул безнең тарихта. Аны инде кемдер шул вакыйгаларны теге нәфрәт тудырып сөйләргә ниндер сәбәп кемгәдер, мин әйтәс килә, борынгы заманныгын аларның вакыйгалары нәфрәткә ышанмыйлар, нәфрәткә килешмәйләр. Ул булган, үткән инде, аны үзгәртеп булмый. Син анда нәфрәтме синде анарга, син ниме, ул бәрбер син аның кагылышың шул файда бул китерми. Әмма киләчәкне уйлап, халкыбызның һәр чакта да уйлап шул менә, хәзер ничек менә шул ярдәм итәргә була дип, әле Америкадамы, кайдамы бик яхшы бер сүз әйткәннәр бит. Сорама, нинди яхшылык миңа илем эшләде, сора, ни мин ул илемә эшли алам дип. Шул кебек бер кайчанда сорамай, бу минең халыкмы, нинди ярдәм миңа китерә, нинди файда китерә. Шул туган телемне өйрәнсәм, нинди файда ул була дип, шулай дип инде син инде теге нәрсә дип инде чагыштырым дигәнем, кемнедер рәнҗетер, шуңа күрә андый сораулар инде урынсыз, җәмәгать. Сорарга кирәк, нәрсә эшли алам мин халкым өчен брас. Әллә нәрсә түгел инде, брас эшләсәм дә. Шул мәсәлән, хатта инде син милләттәшең белән татарча сөйләшсәң, бигрәк тугандаш халыклар, менә хәзер инде шатланырга була. Хатта менә мин YouTube'та миңа казак кардәшләребез, безнең хөрмәтле үзбәк кардәшләребез, төрле милләт кешеләре язып тора, татарча әйт, күрдегезме, җәмәгать? Алар безнең телебезне хөрмәт итеп, хатта татарча әйт, аңлыйбыз дип торалар. Алар безнең телебезне аңлап тора.
Біз менә хәзер кызганычка каршы аларның телен аңламыйбыз. Аңласаң да, тырышсаң да катлаулы эш ул. Алар безне телне аңлап торалар, төшенеп торалар, шуны әйтәләр безгә, мөрәҗәгать итәләр. Игълан итәләр. Зинһар татар үз телендә сөйлә дип әйтәләр сиңа. Бездә шулай инде юк, менә кирәк, кеше ул менә теге бала кебек, сабый кебек. Нигә кирәк дип менә сабый баладан сора сиңа, ул мәктәпкә барырга. Юк, нигә кирәк ул? Аның сүзен тыңлап, син атасының әсе мәсәлән мәктәпкә яри барма дисә, ул соңыдан ничәләр еллар узгач әйтә. Ник менә сез мине шулай мәҗбүри мәктәпкә җибәрмәдегез? Мин бит ул балачакта аңламадым ди. Балачакта аңламадым. Укырга кирәк икән, мен мәктәптә кеше булырга кирәк. Сез минем сүземне тыңлап, мине яри бармасаң барма дип әйткәнсез ди. Ризалашкансыз. Ул сезнең яктан бик зур хата дип әйтәчәк. Шун кебек хәзердә кайсы менә әйтәсең килә, милләттәшләр мәсәлән, алар кайсы вакытта аңламый. Нигә кирәк, хәзер кирәкми. Әни мәрхүм әйтәдер, бик яхшы сүзләре, миндә әнә теге җыеп барам шундый халкыбызның әйтемнәре. Ул бер китапта да чыкмаган, чөнки анда бастырылмый. Анда бер уңайсыз сүзләр куллана. Шуның сәбәпле әни мәрхүм әйтәдер, тышканда күт кирәк, тышмаганда ни кирәк ди. Шуңа күрә безнең хаһишле кеше уйлый, нигә кирәк ул миңа? Менә хәзер яшим әле, яри, нигә кирәк? Ул беләсез, менә җәй көне кеше алайса яшелчә үстермәсен, арыш ипи үстермәсен, будай үстермәсен, тагы нәрсә эшләмәсен. Бит җәй бит, ашап торам әле, нигә кирәк? Көз килә, кыш килә, анда инде ни? Ул ашарына юк. Ул башта шул әллә кем булып, нигә кирәк ул миңа дип шулай тискәрләнеп торган. Инде хәзер соңыдан акыл керә. Шуңа күрә безнең халыкта да менә минемчә акыл керә ул бара-бара. Хатта алар теленә бит вайымсыз булалар, хатта вайымсыз булалар, кызыксынмыйлар. Соңыдан инде бер вакытта я шул казак кардәшләребез белән очрашса, берәү я бүтән төрки халыклар, үзбәкләр, тагы кыргыз халкы мәсәлән, төркмән халкымы, Азербайҗан халкымы, түрк халкымы нинди булса да очраша, алар үз телендә сөйлиләр, бу инде надан булып шундый инде нәрсәгә ошап китә, инде ана телендә сөйләшмәгәч. Ул мәсәлән, син аның телендә сөйләшмәсәң, алар сиңа рәнҗими. Алар рәнҗи, әгәр дә син үзеңнең туган телеңне белмәсәң. Алар да балачактан хәзер Аллага шөкер тәрбияләнәләр, алар кайсын тәрбиялиләр. Ана телен белергә тиеш син. Ана телен белмәсәң, син кеше түгел, адәм түгел син дип шулай аңлаттыралар аларга. Хатта Казакстанда мин менә белдем, алар өлкәнрәк яшьтә ди, алар ди белмиләр ди казак телен ди, яшьләр беләләр ди. Менә мине әйтәс килә, ул үрнәк итеп менә миңа хатта бер дус булып йөрде дә Казакстаннан. Үзе татар, ата-анасы инде өлкәнрәк яшьтә. Алар шәйгә чакырдылар, утырышка шунда Коръән укыттылармы, бер ул шул хатынның анасы чакыртты. Шунда татарча, саф татар телендә сөйләшеп утырдык хатта. Ул белми ул менә татар телен. Үзе өйрәнәсе дә килми Татарстанга килеп. Өйрәнәсе дә килми. Мен аны караганым, ул бергә эшләгән җирдә, ничек эшләгән? Бер эшләре бар инде, шунда алар инде урыс телендә сөйләшә. Соңдан инде менә ул теге йортлар бар монда мәсәлән. Шул йортларда ул инде өлкән дип санала, йортта кеше җаваплы имеш, беләсез, инде һәр йортта хәзер бар бер кеше җаваплы дип сайлыйлар. Шунда җыйналалар. Анда һәр кешесе, күбесе урыс телендә сөйләшә. Булган татарлары, алар кайсылары татарча белә дип, мин шулай дип сиздем инде. Бу гел урысча сөйләшә, шуларга әллә яхшатлы булыйм ди. Аны йөзенә карасаң, йөзе әйтерсең күренеп тора. Казакстаннан килгән кеше, ул кайсы ягыннан йөзе менә күренеп тора.
ата-анасы ак йөзле булса, ул шундый карарак йөзле, шундый шуннан әйтерсең ата-бабасы, анасы казак халкыннан дип. Алар шундый була. Мин хатта Урал шәһәрендә булган идем, Җаекта. Анда да теге татарлар очраштылар. Мине чакырдылар чәйгә. Шунда хатта мин булган идем. Күзгә ташландылар. Мен әйтәм, сезнең нәселеңдә казак халкы барды, казак кешеләр бармы? Юк диләр. Менә кайсы халык арасында тора, шунага ошап китә икән ул кеше. Кайсы халык арасында тора. Шундый кызык нәрсә мин күзгә ташланды. Ну, яшәсәң дә үз телеңне белергә тиеш. Менә Җаектагы татарлар миңа нәрсә ошады, алар саф телдә, үз телендә сөйләшәләр. Мин аңладым, балаларына да тырышалар, шул телне белсен дип, хатта телен онытмасын дип, хатта Астраханда да булдым, хатта шунда да үзләренә калса тырышкан булалар. Ул әгәр дә файда китерсә, алар инде минчә күбесе өйрәнер. Күбесе. Әле менә монда мин Татарстанга килгәндә, алар мин белеп ала да, шунда кайсы татарлар мин нәрсә белән шөгыльләнгәнне иң беренче сорау бирәләр. Акча китерәме? Акча китерәме? Менә мин хатта сөйләп киттем инде, базарда алар бал саталар ике ханым. Бу бер татарның баш эшли икән, ул халык кызыксынсын дип, шул теге умарта кортларын алып килгән. Алар теге пияла бер аквариум кебек, шуның эчендә эшеп йөриләр. Шунда кәрәзә, бик күңелле, кызык, балалар килеп аны шулай карап торалар, кызыксынып. Мин аны хатта видеога төшердем дә, YouTube'ка куйдым. Шул YouTube'ка куйгач, халык карый башлаган. Мин ничә көннән соң базарга килеп, теге ханымнарга сөйләсәм, алар шул теге пластинкасын куйып алганда, акча китерәме? Акча китерәме? Менә шул инде. Алар, мәсәлән, мин уйлап торам, ул әгәр дә шулай фикердә торган кешеләргә үзләренә дә шул кайтачак, ул бер кайчан менә кешегә ул мәҗбүри була, мәсәлән, кешенең ярдәменә мәҗбүри була. Теге кеше үзенә теге шул сүз кайта бит, шуңа күрә теге кешедән ярдәм үтенеп сораса, теге әйтер: "Бу миңа акча китерәме?" дип. Һәммәсен акчага, шул теге акчада бәйләнештә алар шул теге гел уйлап тора, акча белән бәйләнештә. Файдасы бармы? Акча китерәме? Әгәр дә ачтан катала бирсә, аңларга була җәмәгать. Ачтан каталап кеше инде чамалсыз, эшләргә кирәк. Шунда хәзер бит әйтеп булмый. Алар инде хәзер тамаклары тук. Менә мәсәлән шушында сөт сата, ул менә ушындагы саткан җиләкләргә караганда 3 тапкыр арзан. Элекке вакытына күзгә алдыр китерә аласызмы? Мәсәлән, җиләкләр шулай булсын кыйбат дип, сөт, каймак арзанрак булсын дип. Юк, чөнки адәм баласы белә, ачлы туклы йөрсә, ул иң беренче ул җиләкләр хакында уйламый инде. Яшелчәме уйламый, каймак ашарга уйлый, май ашарга уйлый, катык, сөт дип нитә. Инде аларның бәясе төшкәч, инде шунда уйларга була, безнең халкыбыз, Аллага шөкер, ачлы туклы йөрми дип. Шунда да бер-берсеннән ярышып, мин берәүдән ким булмый, күрдегезме, кайсылары бер-берсеннән ерак утыралар, хатта ерак, чөнки күршесеннән алса, ул көннәшеп, менә анардан алды, миннән алмады, шу якын утырмыйлар. Анда санда бар, менә ахирәтләр алар, берсе-берсе инде сөйләшеп утыралар, ансы бар инде. Аерылган бүтән товар сатып утыралар, ризыкларны мәсәлән. Шунда була инде. Әгәр дә алар бер төрлене сатса, алар без күрәлмим. Бер абзый килде дә, үзе менә дигән җиләкнәр җыйган, даладан килгән. Аны хушы ханымнар, әбиләр куып яталар. Менә минем товарны алмый, син арзан сатасың. Шулай нәрсә дип. Ул менә мәсәлән, ул җиләге арзанрак булсын, 100 сумга, 200 сумга. Шуның белән менә бу кыйбатрак сатса, байып китәм, ул акчамы инде җәмәгать. Аны турына аерым сөйләргә була инде, яри. Шуны әйтәс килер. Һаман шул акча ашауга каталап, нәрсә дип, тилмереп йөрмиләр бит. Тилмереп йөрми. Ул
Біздің татар халқы элек сұқланғанлар кімдір күннәшіп қараған, біздің бабаларымызға қарап. Біздің бойлар бит мәшитлер түзгәннәр, мәдрәсәләр түзгәннәр, мәдрәсәләргә ярдәмләр итеп торганнар. Бит кеше байы, хатта аның комсызлыгы үсә. Ник безнең шул байларыбыз, менә шул Агафуровлар, мин Екатеринбург шәһәрендә булдым, аларның хатта күрдем, алар ярдәм итеп торганнар. Инде үзләре бераз акчага кысылып яткан мизгил булса да, өләшкәннәр, әйткәннәр, тегеләр рәхмәт әйткәч, халыкка әйткәннәр, юк, инде булганда нәрсә бирмәскә имеш дип. Үзләре шундый авыр мизгилдә катлаулы кичергәннәр икән. Оренбургда мәсәлән Хусайновлар, ул бит сөйләдем мин бер видеода хатта. Урысның хатта православ теге соборны ширкәүнә дә нигезенә миннән була ярдәм дип салган нидән каз инде тавыкның йомыркасы сарысын кушып, шулай итеп катырып салган нигезен, хатта большевиклар аны шул ширкәү нәрсәне шартлаткач, нигезен бернәрсә әйтә алмаганнар, чөнки бу менә татар байы Хусайнов аны алганда каты шул йомыркадан салган, сарысыннан. Күпме алар ярдәм иткәннәр, мәдрәсәләр булсын. Үзе укыдым мен аны Оренбургда өлкә газетында хатта. Үзе байлар кебек, капиталистлар кебек кыйбат вагонга утырып, әллә бул бирмәгән ул ресторанда ашап. Ул гомумән общий вагонга утырып, гади генә кеше булып, сыр ит алып юлына, шунда экономия ясап, сыр ит алып, катык алыпмы, айранмы алып, шунда әше катык, шул айранмы, шуны алып, юлда шуны ит ашап, сыр итне, шул айранны эчеп, шулай экономия ясап йөргән ул. Халыкка өләшкән, хатта православ кешеләргә дә ашханалар ачкан, аларның тамагын туклансыннар, тамаклар туйсын дип, мусулманнарга да, никалар, менә бу миңа акча китерәме дип, бердә шулай дип тормаганнар. Шуңа күрә алар кергәннәр, нигә инде нәрсә инде менә урысча калька ясасам, алар инде татарча яңгырамый да әйтми. Алар теге атаклы кешеләрнең сафына кергәннәр, аларны диненә карамастан, теленә карамастан, милләтенә карамастан хөрмәт иткәннәр. Шул Агафуровлар мәсәлән Екатеринбургта лесопитләрнең нәрсә ясаган, ярышларын ясап, шул тарихка кирип калганнар. Мәсәлән татар бара анда. Анда аны менә татармы? Дип ул искә төшә ул кешенең, сезне татар байыгызлар булды, Агафуровлар, безнең халыкка ярдәм итте, шулай шундый яхшылык эшләде ди. Оренбургда татар йөри, хәзердә мәсәлән аны тарихны белгән кешеләр белеп алса, бу татар икәнне, сезнең татар байыгыз, миллионер безнең халыкка ярдәм итте, менә православ ширкәүне төзеп бергә ярдәм итте дип, ул яхшы карыянарга яхшы сүзләр әйтә, яхшы бәя бирә. Ул кешегә бик күңеленә хуш килә. Менә нинди булган безнең. Хәзерге бездә мәгәр дә безгә бер халык кешеләре бер халыктан карасалар, яхшы. Ул шул безнең бурынгы булган байларның, аларның эше ул. Шул нәтиҗәсе. Яхшылык эшләгәннәр алар. Карап тормаганнар, нинди милләт кешесе, нинди дин кешеләре, бу һәр адәм мохтаҗ булса, аларга ярдәм итим дип, шулай акчасыннан өләшеп торган. Ул бар кайсы халыкларда теге хәерченең ди нәрсә ди, күзе уйный диме, бай кешенең акча кулы уйный ди, кешедә имеш акчаны шутлап дип, шулай дип. Шунда бит карамастан безнең байлар кеше кыяфәтен югалтмаганнар. Тырышканнар үз милләттәшләре татарча өйрәнсеннәр. Мәктәпләргә ярдәм иткән. Ул вакытта бит хөкүмәт хакыннан, тарафыннан бит ярдәм булмаган, финанс ягыннан. Татар байлары ярдәм иткәннәр бит аларга. Шул теге уку, аны авылларда да хатта мәдрәсәләргә
абыстай укыткан кызларны, мулла укыткан имешни, хәзрәт укыткан малайларны, мәдрәсәгә пич елы пич ягырга дип ярдәм иткән кем, мәдрәсәне төзергә кем ярдәм иткән, шул кешеләр, төрле татарлар. Бер кайчан да ул төзгәндә әйтмәгән, бу миңа акча китерәме дип. Бу акча китерәме? Юк, менә бездә хәзер шул теге аңына сеңеп беткән, бер-берсеннән ярышып, берсе миңа шул сатып тора, теге яктан миңа ел сайын нигә бара икән ул. Ул мискеннән тора инде сатып. Кыйбат сата. Чит илләргә барып, менә мин мәсәлән, Нида Эмиратларда булдым. Гарап илләрендә фәлән-фәләндә булдым, Төркиядә булдым, мин ничә тапкыр ди, хатта нинди илләр бар инде, шул күп илләрдә булып чыктым ди, шулай миңа мактанып сөйләгән була. Бер кайчан да ишетмәдем, менә фәлән, мин менә шул күршедә бер җәтим кеше бар, апа, мусулман кешесеме, бүтән кешеме, анарга ярдәм иттем дип, шулай ашка чакырдым. Мине хатта менә монда мин күзгә ташланды, мин мәсәлән безнең Оренбур өлкәсендә бер төрле тәрбия. Анда авылдашларын чакыралар, туганлыгына чакырмыйлар, монда туганнарны да тырышалар чакырырга. Минем әтинең бер туган сеңлесе, ул менә күршеләрдәге җәтим хатыннарны, булай да танышларны, шул йорттагы ханымнарны гел чакырадыр, ашка, шул Коран ашына чакыралар. Минем апам да хатта монда күрше подъездлардан әбиләрне, җәтим әбиләрне чакыртып ашатадыр, кунак итеп, шулар итәдер. Менә безне мәсәлән монда бер хәзрәт белән чакыралар, без барабыз, андалар гел туганнарга җыйганнар да. Гел туган җыйганнар. Анда имеш читтән килгән кеше инде ярыялар, менә без теге хәзрәт ул мәсәлән вагаз укый, хутба үзенә калса, мин укыйм Коръән. Анда бер шакта әйткәннәр икән мәчеткә, 2 кеше ул бигрәк күп инде килә, 1 кеше келсен ди. Ул берсе сөйли, берсе ял итә, берсе укый, берсе ял итә мәсәлән. Шунасын бер вакытта ул әйткән, хәзрәт, әйдә 3нче кешене апарыйк дип. Анда барсак, мин ничә ел дәврендә саташмаган, мин 90нчы еллардан соң мәсәлән Ясин укыйм ятлап. Саташып китмидерим. Бу юлы утырам, укыйм, бер җиргә киләм дә саташып китәм. Киләм дә шул җиргә саташып китәм. Шул бер җиренә киләм дә саташып китәм. Шул энергетикасын сиздем. Мин ал энергетикасын сизәм. Хатта сабыйларны әйтәләр, менә эт тә сабый ди, менә бер бүлмәдә утыралар ди кешеләр ди. Ул ди эт, я сабый ди. Яхшы кешегә барып янына баралар ди, энергетикасын сизәләр. Аны хак сүз, мин менә газетта эшләгәндә, мин баш мөхәррир чакыра бүлмәсенә, мин керәм, ан башын ул күтәрмәгән, мин шул ук сизеп торам, ул мине урышамы, әллә без менә татугына сөйләшәбезме? Шуны хатта сизәдер мин аны. Менә бу да имеш ни сизелеп торалар 3 кеше килгәнгә, бездә ул бит савап, мусулман кешесе килгән. Кунак дип, ул таҗиклар мәсәлән, аларга читтән кеше килсә кунак дип шатланалар. Менә мин Астраханда булдым, татарлармы чакырдылар, бер барып чыккан, көтмәгән кеше, чакырмаган кеше. Анда Казак халкында кебек, Нугай халкында кебек татарлар, анда әллә нинди милләт кешеләре, туганнар гына түгел, төрле кешеләр. Мине шунда апардылар, бер җиргә бардылар. Аш дип адылар, бездә садака дип әйтәләр инде казакча. Анда аш дип, шунда утырган җиргә чакырдылар. Шунасын бардык тагы хатта бер авылга. Анда да шатландылар, укыттырдылар. Хөрмәт итәләр. Бездә менә мәсәлән үз туганнар җыйып алалар да, шунасын теге тукландыралар да, шунасын сөйләп торалар. Аш уздырдым әле, аш уздырдым. Инде туганнарыңа син аш уздырдың, ул син инде туганнарың. Ул садака буламы белмим, мөхтаҗ булса була минемчә. Әгәр дә алар мөхтаҗ булмаса, мин белмим, менә садакамы, юкмы. Садака ул мәсәлән, әгәр дә сез бер мөхтаҗ кешене итсәгез, мәсәлән, я шул садака ушында утырганны җыйганны мәчеткә апарып тапшырсагыз, мәсәлән, мин башта миндә буладыр, мәчеткә дип бирәләр акчаларны. Мин анда барсам, ул күп итеп бирде аны, әллә 500 сум, әллә нихәтле мәчеткә дип,
Шуны мен аны күрсәтеп салган, миңа хатта каравылчы әйтә, күрсәтеп салмыйлар аларны. Мен әйтәм, миңа үземнеке түгел. Ашта утырдык, шунда бирделәр садака мәчеткә дип. Килеп арттан сорасалар, шуңа күрә мен әйтәм, күрсәтеп салам. Шунасын уйладым, әйтәм, алар бит мәчеткә әйтте. Кайсы урысча әйтмешли конкретно мәчеткә әйтмәде. Шуңа җыя башладым да, авылыма алып кайтып, үзебез мәчеткә тапшырдым. Безнең авылда таш мәчет бар, Хусайновлар төзгән. Менә бу тыңлап утыра безне. Ай, ашарга сырый бу. Вот. Шул мәчеткә алып кайттым да тапшырдым. Мен әйтәм, мәчеткә дигәч бигрәк яхшы. Ай, сүз күп булып китте инде. Гафу итегез. Тик менә шул теге нәрсә бурчы, шуны хакында сөйлисең инде. Сезнең тыңлаган өчен сезгә дә савап тиендер. Менә шундый җәмәгать. Бер кайчан әгәр дә үзегез менә шул бер кая барасыз, көтмәгән кеше сезне мәсәлән тукландыра, кунак иде. Инде икенче төрле уйлагыз, сез каядыр чит илгә бардыгыз, кая бардыгызмы? Сез шундый мохтаҗ кеше. Анда гел туганнарын җыялар. Гел туганнарын җыялар гына тик. Әйе. Шуңа күрә мин менә шундый күренешләр хакыннан уйлап торам да, мен әйтәм. Дөрес эшләрләрме, юк, дөрес түгелме алар, мәсәлән, алар хатта менә ул электән килгән инде, әйе. Безнең авылларда хатта бер яктан килеп чыкса кунак бик шатланалар, белмәгән кеше килеп чыкса шатланалар. Аллаһ Тәгалә тарафыннан ди кунак диде. Аллаһ Тәгалә тарафыннан дип әйтәләр халыкта. Алар күп нәрсәне белмиләр, хатта гади нәрсәләр. Әле бер хәзрәт белән барган кеше бу тарафта бер ханымга өйләрен сатып, фатирларын менә дигән зур бер матур ясаган. Алар хәзрәт аларга төрле дин китапларын тапшырган. Ишрас мен әйтәм, хәзрәт син хата эшләдең. Алар кадерен белми, алар күрдең менә җыйган яртысы без дин кешесе түгел. Теге ахирәтләре олар. Хәзер менә без киткәч алар утырып инде икенче төрле рәвештә шатланып күңел ачалар инде. Аңладыгыз инде. Менә ул урысча әйтә, ни в коня корм ди. Шуңа күрә мен әйтәс килә, ул безнең теге китергән китапларның кадерен белми алар. Кайсы кешегә кирәк. Инде ул китап белән кызыксынып кеше укыса, дин китапларын, менимчә ул бик зур эш нинә. Кешеләр ирнәләр хәзер. Хатта мин аларга әйтәм, менә сез, мәсәлән, алыгыз да Коръән сүрәсен куйыгыз да, кассетадамы ничек эшләрегезне өйдә эшләгез. Вакытыгызны исраф итмәгез. Шул эш эшлисез, мәсәлән, ул яңгырап тора, колагызга кирип кала. Күңелдә ничектер шатлана, вакытыгызда исраф булмый. Әйе, кемдер тотына, ул авыр инде. Менә безнең авылдашка кайткан алар бер сүрәне тотканнар да өйрәнергә тырышалар. Мен әйтәм, мин әллә кайчан юнәлешне таптым. Мен әйтәм, минем стенографиягә өйрәнгәч, мин аларны менә гарәпчә булай языла. Аерылса теге күзгедән күрсәтәсең бит, икенче төрле шулай языла стенографиядә. Шуңа күрә мен әйтәм, бу та биткәч, мин аны мен әйтәм, тавышын яратам, тавышынлар белән тыңлап, ятлап алам. Шуңа күрә Аллага шөкер, мин шуларны кассеталарда тыңлап, бик күп сүрәләрне ятлап алдым. Шуңа әйтәс килә, кайсы кешегә ничек килешә, кемгә ничек уңай. Мин мәсәлән, элек лингофонный кабинет университетта алман телен сирәк без анда керәдерик. Менә хәзер интернетта булгач, инглиз телен мин аны бик җиңел генә ятлап алам, бик җиңел алар хәтеремдә кала. Шуңа күрә һәр кешенең үзенең бер сәләте бар. Шуны табырга кирәк, кайсы яктан сәләте аның ничек уңайрак анарга өйрәнергә. Әни мәрхүм әйтәдер, һөнәрне өйрән дә җирән ди. Шуңа күрә өйрәнергә кирәк, телләрне өйрәнергә кирәк, сүрәләрне өйрәнергә кирәк. Һәр нәрсәсе бер кайчан ярдәме булачак аларның. Бит вайымсыз булмаска кирәк. Миңа кирәкми ул дип каян беләсез сез аны? Көтмәгән җирдә кирәге булып чыга. Һәр нәрсәнең.
Хатта телләрендә бераз булса өйрәнсә, барасыз, мәсәлән, казак халкы арасына, алар телендә бераз әйтсәгез, алар шатланалар, сиңа икенче төрле карыйлар, туган дип саныйлар. Тагы бер төрки халыкларының бераз телен өйрәнсәгез, хатта Төркиягә мин килгәндә аэропортта төркчә сөйләшә башласам, алар туктатып мине сөйләшкән булалар. Кайдан телне беләсең дип, тегеләй булай, хатта шулай кызыксынып, шатланып, әйтерсең туганны очрадылар алар. Шулай очраттылар туганны. Шулай сөйләшәләр, якын күреп, шират көтеп тора, ул син белән сөйләшеп тора. Күрдегезме? Һәр кеше аның телен өйрәнгән, ул әгәр дә үз шин шул милләт кешесе булса, туган халкын яратса ул, син аның телендә сөйләшсәң, аның күңеленә хуш килеп, ул сиңа якын кеше итеп сине кабул итә. Кем теләми, кая барганда, бигрәк тә сәяхәт кылганда, ул сине шулай җылы күңел белән, ачык йөз белән кабул итсәләр, ничек шатланып китәбез? Ничек күңел ачылып китә? Үзеңне бәхетле итеп сизәсең. Шуның өчен күп нәрсә кирәкми, бер җөмлә өйрәнергә кирәк, шул бигрәк шул төрки халыкларының теленнән. Электән килгән татар халкында татарга тылмаш кирәкми дип, халкыбыз дөньяда таралган. Аның абруе, татар халкы укымышлы, итәгатьле татар халкы шундый фәнгә инде күңеле яткан нәрсә, күңеленә яткан фән дип, шулай дип төрле яхшы бәя бирәләр, яхшы сүзләр әйтәләр татар халкы ашында. Без аңа лаеклымы җәмәгать? Арабызда берничә кеше лаеклыдыр, калганнары бу миңа нәрсә, акча китерәме диде, шулай итеп тора. Акча бит ул дуслар була бит әле, вакытчага дус менә. Сиңа авыр булса, яныңнан синнән баш тарта китә дә кала. Шуның кебек, минемчә, акча ул әле шундый дуска ашап китәләр, минемчә. Кайсы вакытта акча күпме булсын, ярдәме сизелми ул акчаның. Бик күп сөйләдем, бу тыңлаган кешеләр инде ачуланмасын инде миннән. Мин шул сөйләп киткәч, мен әйтәм, бер юлы әйтим әле, шул күңелемдә нәрсә, аны барыбер кеше әгәр дә шин күңеленнән шулай аның ни ихтияҗ булса, мәсәлән, ул шатланып тыңлый, кемнең мәсәлән тыңлыйсы килми, ул аны 5 минутлык кына тыңламас. Шундан рәхмәт әйтәсе килә, игътибарыгыз өчен исән-сау йөрегез.